Быйыл Муслим гимназиясы РЭКС рейтинглар системасында чыгарылыш укучыларының медицина юнәлешендә көндәшлеккә сәләте буенча Россиянең иң яхшы 100 мәктәбе арасында 38-нче урынга чыкты. Мондый нәтиҗәгә алар медицина сыйныфларында белем биреп ирешәләр. Мин бәләкәй чактан ук табиб буларга хыялландым. Әлеге үземнең хыялымны чынга ашырыр өчен безнең быел мәктәптә профильләр буенча укыту каралган. Ул физика һәм биология, химия фәннәре буенча. Шуңа мин медкласста укыйм. Менә көзге каникулларда без Әлмәтнең медицина көллиятенә барачакбыз. Анда медицинага кагылышлы темалар үтәчәкбез. Мин 9-нчы класстан бирле медицина классында белем алам. Үземнең гомеремне, киләчәгемне медицина белән бәйлисем килә. Шушы класста уку миңа бик күп мөмкинлекләр бирде. Без биология һәм химия фәннәрен тирән уку белән шөгыльләнәбез. Без мәктәптән тыш медицина белән бәйле бик күп чараларда, олимпиадаларда катнашабыз. Мондай эшләрдә катнашу миңа бик күп мөмкинлекләр тудыра. Миңа бик кызык һәм миңа бик ошый. Муслим гимназиясында медицина сыйныфы ашу идеясы юктан гына барлыкка килмәгән. 3 ел элек Шамил Баянов район тарихында беренче тапкыр химия һәм биология фәннәреннән бердәм дәүләт имтиханнарын 200 баллга тапшырган иде. Әлеге нәтиҗә белән аның дәрәҗәле медицина университетына бушлай укырга керүе бик күп укучыларда алга таба медицина буенча белем алуга кызыксыну уяткан. Беренче тапкыр безнең муслим тарихында республикада да бик күп күрмәгән муслим авыл җиреннән шундый результат белән чыгу инде ул күпләрне шаккаттырды. Медицина институтлары барыбер мәктәпләрнең шушы нәтиҗәләре белән белешеп торалар. Һәм инде алар үзләре безгә чыктылар. Өстәмә шөгыльләр, өстәмә белем бирүләр түләүле икәнлекне әтиәниләр ничек карар дигән фикер белән без инде әкренләп әтиәниләр белән сөйләшеп эшли башладык. Медицина сыйныфлары өчен сорап быел балалары 9-нчы сыйныфка килүче ата-аналардан 2 дистәдән артык гариза кергән. Практика узган укучыларга уку елы ахырында махсус юнәлешле курсларда белем алу турында сертификат тапшырылачак. Бу исә 9-нчы сыйныфны тәмамлаган укучыларга профиль буенча уку йортларына кергәндә өстәмә 3 балл бирә. 9-лар, 10-лар безнең 21 укучы бу атнадан 16 октябрьдан Әлмәткә инде медицина нигезләрен өйрәнү курсларына йөри башлыйлар. Һәр атнаның четвергы без инде яңа елга хәтле бу курсларны бетерәбез һәм 10-нчы сыйныф укучылары җәйге практика утәчәкләр. Обучение в этом классе дали огромные возможности для нашего будущего. Обучаясь в этом классе, мы видим, каким предстоит наше будущее, всю суть медицины, каким образом все это происходит. Прошлым летом мы проходили практику в Альметьевской больнице. Нас разделили по разным отделениям. Мы увидели различные оборудования, как проходят операции и многие различные хирургические манипуляции. Яңа профиль буенча сыйныфлар ачылу укучыларда ныклы белем алуга, табигать фәннәрен тирәнтен үзләштерүгә омтылышны арттырган. Эчке мотивацияның булуы укучылар өчен дә, ата-аналар өчен дә зур шатлык. Шушы практика вакытында алар инде профессияга чын-чынлыклап эшләп карау аларның шундый тәҗрибә моменты була. Инде ул бик кирәкле мәктәптә укыганда ул инде медицина гына түгел, бөтен профессиягә да мәктәптә укыганда менә шу 10-нчы сыйныфларда эшләп карау булса, ул бик яхшы. Тәҗрибәләр ясарга, фәнни тикшеренүләр үткәрергә махсус җиһазлар алу өчен укытучылар укучылар белән берлектә проект эше башкарып грант утканнар. Нәтиҗәдә кыйммәтле уку асбапларына, җиһазларга ия булганнар. Без дәрестән тышта төрле фән олимпиадаларына әзерләнәбез, катнашабыз, конкурсларга катнашабыз. Безнең инде экодоблесть, экологик отряд бар. Бу калейдоскоп кружок эшчәнлеге кысаларында оештырылган отряд. Төрле конкурслар нәтиҗәсендә без төрле җиңүләр яулыйбыз. Хәзерге вакытта да менә Бөтен Россия проектында уңышлы сайлап алу турын узып, безгә инде реактивлар кайтты. 10-нчы класстагы медицина классындагы укучыларны белән 5 укучы белән без шушы проектта катнашабыз. Муслим гимназиясының медицина сыйныфларында белем алучы укучылар практика үтәр өчен Әлмәт шәһәренә 10 тапкыр барачак. Курслар октябрь ахырында башланып, яңа ел бәйрәмнәренә кадәр тәмамланыр дип көтелә. Гөлназ Җәлилова, Динар Нуртдинов, Муслим телевидениесе.